Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. Кибеттәгегә караганда арзанрак чалда ул хуҗалыгы ярминкәләре старт алды. Сату нукталары кайда урнашкан? Кояш һәм җылы һава торышы чаллы язга ташуга әзерме? Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 306 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 73-18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә 26 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 99 кеше һәм Ярчаллыда 23 кеше. Шулай итеп 22 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 134 714 очрагы билгеләнгән. Аларның 121 терелгән, 1293 узган тәүлектә. Язгы ташуга әзер чалда актив рәвештә язгы ташуга каршы тору чаралары үткәрелә. Махсус комиссияләр төзелде, техника әзерләнде, шәһәрне явым төшемнәрдән чистарту эшләре алып барыла. Торак фондта һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы бүлекчәкләрендә язгы ташу вакытында мөмкин булган хәлләрне бетерү өчен 149 берәмлек инженерлык һәм махсус техника рәвешендә өстәмә көчләр һәм чаралар әзерләнгән. Чаллы су каналы мәгълүматларына караганда, гадәти көннәрдә район чистарту курылмаларына сәгатенә уртача 9000 кубометр су килә. Сәгатенә 19000 кубометрдан артык күләм критик дип санала. Су ташуны киметү өчен су түгү паркы һәм җир казу техникасы бар. Созданы комиссии по организации подготовки и проверки служб пропуску паводковых вод. Подготовлена водооткачивающая техника, оборудование, горюче-смазочные материалы для бесперебойной работы. Составлены графики дежурств ответственных лиц и аварийных бригад. Традиционно повышенное внимание вызывают ГТС, участвующие в регулировании паводковых стоков. Балыкчылар белән эш аерым контрольдә. Янгын сүндерү коткару бүлекчеләре җәмәгать тәртибен саклау буенча муниципаль хезмәткәрләр һәм ГИМС вәкилләре белән ялгыз балык тоту зоналары ябылган. Шәһәр чикләрендә даими контроль таләп ителә торган Кама, Мәләкәс, Шилнә һәм Чаллы елгалары, балыкчылар күпләп бузга чыга торган 8 урын, дүрҗәүлеләр кичүе һәм автотранспорт керә торган 2 урын бар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 513131 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 3131 номеры буенча көтеп калабыз. Кибеттәгегә караганда арзанрак чалда авыл хуҗалыгы ярминкәләре старт алды. Шәһәргә үз продукциясын сату өчен илнең төрле төбәкләреннән фермерлар килде. Беренче язгы авыл хуҗалыгы ярминкәсендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Балның зур ассортименты ит продукциясы яңа һәм тозлы яшелчәләрне зур сайлап алу мөмкинлеге. Фермерлар киштәләрендә ниләр генә юк. Алар үз продуктларын Башкортстан, Удмуртиядан һәм Татарстанның төрле районнарыннан алып килгәннәр. Сатучыларның сүзләренә караганда, барысы да үз көчләре белән үстерелгән. Свое сами держим, кормим, домашнее зерно, картошку варим. Очень вкусно. Ассортимент очень много, тут невозможно все перечислить. Невозможно, очень много. Ну вот перец, например, маринованный на меду. Есть шишки очень лечебные. У нас имеется клюква, брусника, черника имеется, облепиха, калина. То есть, ассортимент хороший. Цену стараемся ставить ниже, чтобы было доступно все. У вас ниже, чем в магазинах? Конечно, да. Шәһәр халкы билгеләп үткәнчә, фермерларның продуктлары кибетләргә караганда арзанрак кына түгел, күпкә сыйфатлырак та. То, что свое выращивают, да, людей очень хорошо знаем, у них свое хозяйство, картошку выращивают сами. Дешевле, чем в магазине? Намного дешевле. И здесь качественную все равно знаешь, что берешь. Да. Почему качественнее? Ну, из деревни же. Сами деревенские. Конечно, сами деревенскую уже знаем, понимаем, что к чему. Ну, здесь, наверное, много своего хозяйства, поэтому сюда пришли. Это преимущество, да? Да. Почему? Потому что натуральное. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә көне үткәреләчәк. Чалда майданчыклар яңа шәһәрдә, ипподром территориясендә, шулай ук ГЭС бистәсендә төзүчеләр стадионы янында оештырыла. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар.
Шәһәрдә Артур Шарафиев белән хушлаштылар. Ул Украинада махсус операция барышында хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак булганы беренче чаллыла. Соңгы юлга аны бөтен шәһәр белән озаттылар. Артур Шарафиевны молодежный мусульман зиратының Дон аллеясында җирләү турында карар кабул ителде. Егет Украина демилитаризациясе һәм деназификациясе буенча махсус операция барышында хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак булганы беренче чаллыла. Аңа нибары 21 яшь иде. Сезгә Алла ярдәм бирсен. Бу авыр вакытларны кичерергә. Пусть Всевышний даст вам силы перенести это тяжелейшее горе в жизни вашей семьи. Артур Чаллыда туган ул бик яхшы укый, клиятны кызыл диплом белән тамамлый. Мәрхүмнең туганнары сүзләренә караганда, бала чактан ук ватанны саклаучы булырга хыялланган. Шәһәр конкурсы нәтиҗәләре буенча Артур беренче санлы постның иң яхшы сакчысы дигән мактаулы исемгә лаек була. 2016 елда ул Мәскәүдә билгесез солдат кабере янында хәтер вахтасы алып бара. Инде 2021 елның августында Россия көчләренә контракт буенча хезмәткә алына. Татьяна апа, туганнар, сезгә барыгызга сабырлык, исәнлек саулык. Артур апай, урының җимакта булсын. Авырлык каран калдырып китме. Тынычлыкта. Артур Шарафиев кичкенә вакыттан ук хәрби тормышка бик якын кеше иде. Шуңа күрә 7нче класс укучысы буларак кадет мәктәбеннән килде пост номер 1-га, беренче постка. Шунда ул бала үзен инде чын дус, бик коллективист бала итеп күрсәтте үзен. Артур Шарафиев хәрби хөрмәтләү белән җирләнде. Күрсәткән яусыз батырлыгы өчен аны бүләкләүгә тәкъдим иттеләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мине Лилия Гатина, сезнең белән сау бул, ашам, исән-имин булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после инсульта. Реабилитолог, логопед, невролог на дому. Телефон 91 05 85. 25 марта. ДК КамАЗ. Новые русские бабки с новой программой «Комиксы». Школа Сахаджи-йоги приглашает на бесплатные занятия. Пробуждение духовной энергии кундалини. Диагностика и балансирование своих энергетических центров. Обучение медитации. Автозаводский проспект 2202. За ДК КамАЗ.